Кыш бабай сандыгы акциясе дәвам итә. Бүген Күңел радиосы оештырган чарада җиңгән тыңлаучыларга бүләкләр тапшырылды. Вәгъдә ителгән көнкүреш техникасыннан тыш, телекомпаниягә килгән кунакларны сюрпризлар да көтте. Чаллы телевидениесе нәрсә белән яши, ничек, кайда нәрсә төшерелә, без инде сезгә шуны сөйләрбез. Кунаклар гаҗәпләнеп һәм кызыксынып студияләрне күзәтә. Күңел радиосында барган акциядә җиңүчеләр өчен Чаллы телекомпаниясе буйлап экскурсия көтелмәгән бүләк булды. Бәләкәй генә бинада ничә төрле студия, ничә төрле менә Күңел радиосы да шушында ук урнашкан, шушы бик гаҗәпләндерде. Яраткан радио студияләренә килер өчен аларга барысына да сынау үтәргә туры килгән. Иң авыры, туры эфирга чыгу. Меңләгән шалтыратучылар арасыннан берсенә генә бәхет елмая. Шалтыраткач, хәзер каушадым да төштем. Югалдым да куйдым, әйтәм, дөрес җавап бирәсем җарар ие. Уйлап-уйлап, уйлап-уйлап җиңдем инде бара торгач. Кыш бабай сандыгыннан үз бүләген алырга бар җиңүчеләр дә килде. Термос, чәйнек кебек көнкүреш техникасына өстәп, алар беренчеләрдән булып җыр бүләк итү өчен сертификатка ия булды. Үзенчәлекле календарь да Күңел радиосының үз тыңлаучыларына мәхәббәт билгесе. Кыш бабай сандыгы әллә исеме белән кешеләрне тартты? Сандыкның эчендә нәрсә барлыгын беләселәре килдеме? Телефоныбызның туктаганы юк. Әлеге акциягә бик нык дәррәү килеп кушылалар, катнашалар. Бәйге төгәлләнгәннән соң да ике сәгать дәвамында әле шалтыраулар килә безнең. Утызынчы декабрьгә кадәр өлгерергә була, бүләкләр көн саен уйнатыла. Акциядә катнашу өчен Күңел радиосын игътибар белән тыңларга гына кирәк. Сәрия Кәрипова, Альберт Шәфигуллин, Яңалыклар.